Май айының тағын бір атнасы узып та китте. Демәк, татар эстрадасы яңалыкларын сезгә җиткерер вакыт. Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруы. Бүгенге чыгарылышта Элвин Грей рус эстрадасына күченә. Рамазановларның машинасын урлаганнар. Җырчылар соңгы кыңгырауга ничек әзерләнә? Әлеге һәм башка яңалыклар турында сезгә мин, Рената Тый сөйләрмен. Башлыйбыз. Татар-башкорт эстрадасының танылган җырчысы Элвин Грей бу сезонда соңгы концертларын куеп, Мәскәүгә күчеп китәргә планлаштыра. Җырчы бу хакта үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Киләчәктә рус эстрадасында эшләп, тагын да югарырак үрләр яуларга телим. Ләкин безнең төркем татар-башкорт эстрадасын бөтенләй ташламый. Яңа җырлар булачак дип яза ул. Әлеге пост астында комментарийлар шактый җыелган. Кемдер җырчыны хуплап уңышлар теләп, татар эстрадасын яңа баскычка күтәрүе өчен рәхмәт дип язса, кемдер син молодец, ләкин безне ташлама дип тә язган. Ә без Радикка куйган максатларына ирешүен теләп, уңышлар дибез. Узган атнада Рамазановлар гаиләсенең машинасын урлаганнар. Хәл булайрак була. Иртән иртүк кызлары Айгизәне балалар бакчасына илтәм дип, Ризат машина янына чыгып китә. Бар парковка мәйданын, үй тирәләрен әйләнеп чыга. Машинаны тапмый. Зинерага шалтыратып хәлләрне аңлата. Айгизәне бакчага үзенә илтергә кушып, ЮХИДИ хезмәткәрләренә шалтырата. Аннан соң ни булганын хәзер үзе сөйләр. Хәзер кичә кайтыр алдыннан бер таныш малайга машинаны әзрәк каратып алырга дип теге диагностик шикелле нәрсә керткән. Мен частник мәйтем булар минем машинаны нәрсәсендер караган булып, мәйтем типрәтләр дә бер инде бандага туры килгәнмен мин. Бар компьютердан безнең чипларны урлаганнар да машинаны ачып киткәннәр дим. Теге малайга мәйтем, ты что ли кыра машина? Нет, Ризат, ты что дисең бит? Знамет кеше миңа нәрсәгә инде ул ди. Андый нәрсә ди. Шуннан монда гаига шак милиция звонитым 02-га, монда все перехват иттеләр, ки спартаж машинасы югалган, тегеләй булай. Шуннан зиңерем бабаны садикта әйтеп куйды, барай синең машинаң бит дворда тора бит ди. Фу, дворда дим инде. Парк янында тора бит ди, безнең янда космонавт парк бар инде. Искә төште, кичә шул сервистан кайтканнан соң зиңере Семичкә гына бар, паркта утырып алабыз Айгизә белән дип. Мен парк янында калдырдым да кибеттән Семичкә алып, алар белән бергә кирип, паркта теге утырдык та сөйләшеп, шуннан бала кичәләре башлады, кайтып киттек, машина парк янында калдырганмын. Эй, теге гаишниклар көләләр. Ризат, игътибарлырак булырга кирәк. Юлларда исән сау йөр, машинаңны югалтма. Соңгы кыңгырау мизгелләре якынлаша. Шуны истә тотып, җырчылар, чыгарылыш укучылары өчен махсус җырлар да иҗат итеп куйган. Әле күптән түгел генә диджей Радик белән Айрат Сафин соңгы кыңгырау композициясын тәкъдим иткән булса, бу атнада Илназ Гарипов та «Хуш инде, мәктәп» дигән җырын тамашачыларга тәкъдим итте. Мәктәп елларыгызны искә төшерергә, яисә соңгы кыңгырау бәйрәменә җырлар кирәк булса, рәхим итеп тыңлагыз. Сезгә татар эстрадасының өр-яңа клипларын тәкъдим итеп торабыз. Ә бүгенге премьера үземнән. Мин яшим дип аталган җырыма татар эстрадасына хас булмаган клип иҗат иттек. Сезгә ошар дип уйлыйм. Игътибар экраннарга. Артыгы шануым күп вакытта
Байбулатның бүгінгі репортажы Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров белән. Җырчы белән Байбулат жылы язгы көннәрнең берсендә рәхәтләнеп сөйләшеп кайткан. Вадимның яңалыклары, иҗади планнары хакында барысын да белербез. Репортажны карыйк. Сәлам иптәшкәйләр, табигатьнең матур көннәре белән кулланылып калырга кирәк диләр. Шуңа күрә без бүген бердә тик атырга уйламадык. Рәхәтләнеп шушындый Кабан күле буйларына рәхәтләнеп көймәдә йөзәргә чыктык. Һәм инде без үзебез генә түгел, инде ике бала атасы Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров белән берлектә. Вадим, сәлам. Сәлам Байбулат. Ничек кәефләр, ничек хәлләр? Шөкер. Көймәдә йөзәргә яратасыңмы? Әлбәттә. Куркасыңмы? Беренче теге судан курку хисе бармы? Алай юк, теге бик эшкә кермәбез, менә шу тирәләрдә теге үрдәкләр йөзә торган җирдә. Шулай да кереп карыйк, Аллага тапшырып, име, безгә уңышлар. Рәхмәт. Ниһаять, дуслар, кереп утырдык без көчкә көймәгә, һәм инде Аллага тапшырып төшерә башлыйбыз, репортажыбызны башлыйбыз. Вадим, ничек синең кәефләрең? Аллага шөкер. Менә көймәдә күптән йөзгәнең бармы? Быел беренче тапкыр әле. Булай, опытың зурмы? Әллә нәрсә опыт бардыр дип әйтә алмыйм, но кызык инде булай. Менә сөйләп җибәр әле хәзер инде, ничек синең гомумән иҗат хәлләре, ничек синең гаилә хәлләре, ниләр белән янып киеп ирисең соңгы араларда? Иҗат кешесенең аның бөтен уе шул иҗатта инде. Ул ял итәме, ул бүтән җирдә эштәме, ул яңа концерт сезонына әзерләнү, яңа җырлар яздыру. Һаман шул ятсам, турсам, башта шул уй инде иҗат кешесенең. Яңа җырлар дип әйтә башладыңмы? Яңа җырлар ала башладыңмы әле? Яңа җырлар бармы? Менә алынган әле, эшләнмәгән, тамашачыга әле җиткезмәгән. Тамашачыга җиткезмәгән җырлар бар. Алар бик күп әле. Аның бөтенсендә сразу җиткереп тә булмый. Инде бер яңа җыр без әле күптән түгел генә табадан төште. Рауза Хафизова сүзләре, Айдар Тимербаев көенә иҗат ителгән Ялгыз имән дигән. Мин шулай уйлыйм, менә бу соңгы арада иҗат ителгән җырлар сыман бу җырдагы халык күңеленә керер дип уйлыйм мин. Теге тыңлатып карыйбыз инде. Кешегә бик ошый. Менә ничек булыр алга таба шушы концерт сезонына әзерләнгән арада тамашачыга тиздән радиога берип, радиодан яңгыратып инде һәм дә концерт сезоны башланганчы клип төшерергә шушы җырга исәп. Вадим, шулай ук менә әле яңа җыр турында да әйтеп киттең бит әле, ялгыз имән дип атала. Менә шуннан чыгып сорыйсы килә, син менә җырларга берәнди сиземләү бармы? Менә теге бу җыр хит булачак, монсы хит булмаячак дигән менә шундый бармы сиземләү? Ул сиземләү һәрбер җырчыда булырга тиештер дип уйлыйм мин. Аны туймасаң бит инде җырны сиңа авторлар тәкъдим иткәндә сен аны туймасаң, аны җырлап тамашачы күңеленә җиткереп булмас минемчә. Мин әлбәттә сизәм, тоям мин аны ничек халык күңеленә керерме, юкмы икән. Синең фикереңчә бармы? Синең репертуарыңда хит булмаган җырлар, хит булган җырлар менә үзең әйт әле безгә. Менә шын дөресен әйтеп, теге шын күңелдән. Ничек булмасын инде, бар инде кайбер җырларны теге кайбер авторлар үпкәлиләр дә бит. Ничек менә мин икенче җырламыйсың, ничек төшереп калдың дип. Бөтен җырны да җырлап бетереп булмый. Шулай да синеңчә, менә синең репертуарындагы ин хит җырларының берсе менә авторларның үпкәләтмәсен әйтәбез, ин хит җырларының берсе. Менә соңгы арада шушы соңгы 2-3 ел эчендә көттөрмәсәк иде әнкәйләрне дигән җыр инде Руслан Чернов сүзләренә Айдар Тимербаев иҗат иткән. Һәм шуннан соң кереп китте халык күңеленә урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып дигән җырыбыз Айдар Минхажев сүзләре, Айдар Тимербаев көенә. Һәм инде менә бу җырга шулай ук басым ясарга уйлыйм. Шулай ук менә ничек булыр ансысы. Ансын киләсе тапшыруда менә Вадим шулай дип әйткән иде, шулай булды бит дигән дисәк, әйбәт була инде. Yazmış illerinde sığılsan, yalgış kına abınıp yığılsan, kulsuzma seni ütken gitkenge, ışan varık ömür itkenge. Yazmış illerinde sığılsan, yalgış kına abınıp yığılsan, kulsuzma seni ütken gitkenge, ışan varık
Менә тагын шуңа өстәп әйтәсе килә, әле шушы ике җыр әйттең бит инде синеме? Әле шуңа өстәп тагын ышан бары гомер иткәнгә дигән җырың минем флешкада бар. Гомер иткәнгә җырны шулай тамашач кабул итте. Гөлүс апа Шахбат сүзләре. Шулай Айдар абый иҗат иткән җырлар инде. Мин Айдар абый белән соңгы менә шушы 1-2 ел эчендә генә дә 12-13 җыр язып иҗат иттек. Менә шушы ышан бары гомер иткәнгә җырның клипы бар бит инде сезнең бик матур клип. Ләкин шулай да син үзең күргәнсең микән юк микән блогерларның тәнкыйтенә эләкте әлеге клип. Син караган бармы? Менә бу тәнкыйтькә ничек карыйсың? Ни диярсең моңа? Тәнкыйтьне күтәрә белергә кирәк шулай ук, аңлый белергә кирәк аны. Кичерә белергә кирәк. Миңа караса калганда ничек менә дөрес дип әйтсәм инде мактау сүзләре әйткәнче тәнкыйть сүзләрен әйтү җиңелрәк шикелле ничектер теге. Аны җырчы кеше күтәрә белергә тиеш. Мин уңай карадым, ул бер яктан кызык кына. Теге син халык теленә кергәнсең икән, ул бит начар монда исереп җыклап жата дигән. Сине искә алганнар икән, димәк син кешегә кирәкме? Әлбәттә, ул андый фикердә түгел бит инде, андый мәгънәдә түгел. Мин сөендем генә, әгәр дә инде әйтәм шундый блогерлар теленә дә мин ләккәнмен икән. Вадим, менә синеңчә әйт әле, татар эстрадасында җырлау өчен, татар эстрадасында күтәрелү өчен, менә популяр булу өчен, халык сине яратсын өчен нинди сыйфатларга бай булырга кирәк? Халык белән бер дулкында булырга кирәк. Гади халык сыман. Борын күтәреп басая бергән кеше бу алай уңышка ирешәдер дип уйламыйм мин теге. Эштәгәнне караганда сүзе генә күбрәк булган кеше. Тырышлык кирәк инде әлбәттә. Акыл. Зөһрә апа Шәрифуллинның бер яратып әйтә сүзе бар. Җырчы булыр өчен әле теге тавыш белән, теге талант белән генә булмый, аны өчен акыл да кирәк. Бурчай мышлый мозги булырга тиеш кеше. Менә шулай ук әйт әле, татар эстрадасында бит кайбер кеше әйтә, дуслык юк диләр. Менә син бу әйбергә ышанасыңмы? Моңа нинди комментарий бирәсең? Дуслык бар инде, булмасын инде. Бар инде. Теге барыбер дә менә мин кеше эшли икән, миңа сөенәм генә. Теге кара киеп йөрсәң, нәрсә өчен кара киеп йөргәсең? Әгәр дә ул теге үзең булдыра алмасаңмы дип әйтәм инде мин теге. Бүтән кешегә дә инде бер төнә бердә бер тигез бирелми. Кемгәдер алданрак бирелә, кемгәдер соңрак бирелә, кемгәдер бүтәнләй бирелмәскә мөмкин. Миңа калса эстрада дуслык бар, минем теге талашып сугышып йөргән юк, бер генә коллегалар белән дәген. Булай без иҗатка килгәндә иҗатташ дуслар да, мондый якын дуслар да бар. Җырчылар арасында да. Вадим, менә хәзер без име Кабан күленең уртасында дип әйтсәк тә була. Менә шундый инде матурлык мондай бит. Акчарлыклар очып, ире кошлар сайрый. Авылга кайткансың менә. Әйдә менә хәзер шуңа күрә шушы сораулардан бераз гына арынып торып, Вадим Захаровның берәр моңлы җырын да бер генә куплет башкарыйк әле шушы тирәдә. Иңнәреңне басса авырлык, көчең бетсә алыга барырлык. Кирәксенмә шитиятлар иңен, терәк итсин бары үстиңең. Язмыш җилләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып йыгылсаң, кул сузма син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Молодец, булдырдың. Менә рәхәт булып китте. Менә шундый кичкенә генә музыкаль паузадан соң без алга таба дәвам итәбез. Вадим, менә үзеңнең синең бит инде бер клибыңда "Их замана" дигән җырда ялгышмасам, син анда укырга керүләрен тасвирлана. Бу синең тормышыңнан алган хәлме? Моны концертларда сорыйлар. Мин моны концертта сөйләп бузамда башладым. Теге өстән генә инде. Бу тормыштан алынган. Бер уку йортына кирип, аннан инде теге сине җырчы чыкмый дигән сүзләрдәге ништергә туры килде инде. Шуннан соң икенче уку йортларына кирип 3 ел беренче курста укыган студент мин, бай булат. Ничек булды соң ул ел бер курста, беренче курста? Уку йортына кергәч, аннан беренче курстан икенче елга тагын беренче курска калдырдылар. 2 ел укыдым. Аннан соң тагын укып бетереп булмады инде. Икенче уку йортына Мәдәният һәм сәнгать институтына укырга кергә туры килде тагын беренче курска. Шулай итеп 3 ел беренче курс. Институтта институтны бетердек инде. Шулай да менә бит нәтиҗәсе юк түгел бит, нәтиҗәсе бар бит инде. Һәм бик яхшы нәтиҗә. Далилләсе килде. Теге урысча әйтмеши доказательсы килде. Булдыра алганны. Шуңа күрә без теге
Ondagı okutuşlar bilen көрүшкөн бар. Шундан соң да тиги. Булдыра алмай дегеннәрнең булдыргач йөзләренә карыйсың килдең, димме? Вадим, ялгышмасам әле менә узган елны гына сезнең гаиләдә сөенечле хәбәр булды. Икенче тапкыр әти-әни булдыгыз бит. Беренчедән котлыйм, икенчедән ничек кызларыгыз исән-сау гына үсәме? Аллага шөкер, кызга 10 ай булды. Ике кыз шул хәтле назлылар. Мен теге беренче кыз була дигәчтә инде малай булыр микән дигәнем, теге малай көтәсең бит үзең җигит кеше булгач. Кыз миңа калса ничектер назлы шул хәтле. Теге әниләр улларны, әтиләр кызларны ярата диләр, шулай бит. Менә синең беренче кызың Ульяна исемле бит, ялгышмаса, икенчесенә кем исем куштыгыз? Беренчесе Ульяна, икенчесе Ильяна. Ильяна, бит, Ильяна Вадимовна. Ничек соң менә әкрен генә хәзер сизелә башладымы? Бераз ничек иҗатка тартыламы? Берәнди теге кызыксынулар уяндымы әле? Улысынмы кеше? Улысын. Кешесе инде җырлый. Җырлый. Мәйтәм әни сөйләдә бер көнне сөйләшеп утырдык, шыршы булыр микән? Кирәкмәс бүтән шунда. Бүтән өлкәдә бүтән профессия сойларгадыр. Götürmezsen giden keylerine Erdimezsin şanları Haydi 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 sıyırdı Mertliklerge bular sabahı Ayda сезнең бит әле син олуг кызың белән җырлаганың да бар, балалы Салянкада Ульяна белән. Балалы Салянкада җырладык. Нары үземнең Казандагы сольник концертта да җырладык. Ничек үзенә ошадымы соң? Ошо инде шул баланың теләгенә каршы килмичегенә мен алып чыктым сәхнәгә. Булай теге үземнән торса мен алып чыкмас идем дә. Теге бик талантлы балалар бар. Мен теге артык Ульяның артык җырлауга сәләте бардыр дип әйтмәсем. Аңа күрә бүтән төрле өлкәдә бүтән төрле профессия сойласа, улар әйбәтрәк булыр. Менә хәзер үзең тормыш иптәшең турында да әйтеп кит әле. Синең белән инде без таныш, сине күпләр белә. Аның белән таныштырып киттек. Кем ул? Иҗат кешесеме ул да? Ниләр белән шөгыльләнә? Шуннан да Лариса гел арткы планда калган сыман диярем я. Ничек аны бер җиргә алып чыкмыйсыз? Ничек телевизорда күрсәтмисез? Ничек булай әйтмисез? Ул сәнгать кешесе түгел. Ул минем гаиләне тәртипләп, җайлап, майлап торучы. Теге китсәм, кайтсам, ашарыма әзер юылган киемнәр дигән сыман шигырьдәге. Менә шул, миңа шундый кеше кирәк. Менә инде хәзер үзеңнең яраткан тамашачыларыңа, фанатларыңа, фанаткаларыңа барсына да үзеңнең рәхмәт сүзләреңне җиткерсәң була. Менә микрофонны үзеңә тапшырам, әйдә, рәхим ит. Шуннан да мен бик рәхмәтле Ходай Тәгаләгә шушы инде минем әти-әниемә рәхмәтле кичкенәдән теге мине күрә белеп кайсы теге шушы җыр юлын сойларга ярдәм иткәннәренә инде. Ул бит зурай бер әти-әнидән дә тора теге баланың сәләтен күрә белсәң, кайсы юл белән күнди һөнәр сойларга. Тамашачыларга рәхмәт әлбәттә, бик тә җиңел эш түгел, сәнгать юлы мин. Менә бу җырчы булам мин дип Казанны яуларга, республиканы яуларга килү, авылдан килүче яшьләргә дә генә әйтәсем килә шуны. Бер дә җиңел эш түгел, бик авыр хезмәт, бик зур хезмәт. Шуңа күрә алдан уйланырга кирәк, ничек тә булса, яңадан үкенергә калмаганчы. Теге күршедәге абый, син әйбәт җырлыйсың дип әйтте, мин җырчы булырга тиеш дип уйлап, миңа калса бик тә теге дөрес булмас. Мин барыбер да мин теге яшьләрне дә тыңлыйм, барысына уңышлар да телим. Әлбәттә, үземнең язмышка килгәндә мин бик бәхетле кеше, ул яктан. Теге тиз бирелмәсә дә бөтен әйбердә нигезе белән сеңдереп, әкрен генә шулай эшләргә ясың Алла берсә. Тамашачыларга әлбәттә бик зур рәхмәт. Концертларда күрешергә насип булсын инде.
Вадим, менә тапшырыбызның ортасында бик матур итеп кенә җырлаган идең инде. Әйдә хәзер шул нокта куерлык итеп, теге менә син үзең концертыңа нинди җыр белән бетерәсең, тәмамлайсың концертны? Менә шул ышан бар гомер иткәнгә. Эг заманны кулланмыйсың бу сезонда. Моңа хәл булган ий концертта. Әйдә менә бөтен Кабан күле буендагы булган кешеләр ишетсен дип барысына да җырлап җибәр әле матур гына итеп. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин билип дөньяның матур яшәргә тырыш, шул чагында ямле ул тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, бу катлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәгез һәр чак уйнап көлеп. Яшәгез һәр чак уйнап көлеп, без киттек яр буена. Аллага тапшырып. Әйдә. Вадим Захаровтан текә парковка, хөрмәтле дуслар, менә шундый текә борылу булды. Хәзер инде машинада гына түгел, көймәдә Полицейский разворот булды. әллә нәрсәләр белә Вадим. Менә шундый күңелле круиздан соң чыгарга да кирәк бит әле мондан. Вадим шикелле, Вадим белән безгә, безнең шикелле кешеләргә. Чай пала бер яктан бер. Шулай да Вадим мин булды, хәзер син бергәләп күзәтик әле. Әйдә без бер-беребезгә булышабыз. Бер кулым. Менә. Вадим Захаров. Дуслар, менә шундый күңелле сәяхәт ахырына таба якынлашты. Вадим, бик зур рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт чакырганыгызга, рәхмәт шушы безнең тамашачылар белән һәрдаим таныштырып торучы ТМТV каналына, Татар радиосына. Инде сиңа да иҗатыңда уңышлар телибез. Иҗат чишмәң саекмасын, безне һәр вакытта шундый күңелле, матур, үзәккә хәтле үтеп керерлек матур җырлар белән сөендереп тор, яме? Җәме? Рәхмәт, бергә эшлик шулай. Амин, шулай булсын. Вадим Захаров, без йолдызлар турында барысын да беләбез һәм Вадим турында да хәзер барысын да белдек. Бүгенгә яңалыклар тәмам. Мин, Рената Тый, барыгызга да күтәренке кәеф теләп, сезнең белән сау булашам. Пока.